Сәлем, қадірлі достар, ижад сүйші тамашашыларыбыз. Йылдызлық мезгіллері тапшыруы өз үшін башлай. Хәмейі сезмейді қалдық күзнің жетуін. Сентябрь айы мәктеплерде қайнар уақыт, һәм әйтергә керек балалар оқуларын сағынсалар да, мәктептен біраз шулай да безделер. Тик менә сәнгать белән шөгыльләнүчән балалар аларның ял итергә һәм укуга әкрен-әкрен киреп китергә вакытлары юк. Чөнки дуслар, сентябрь айы сәләтле балалар өчен бик кызу вакыт. Созвездие йылдызлык фестиваленең ниһаять суперфиналы башланды. Һәм бүген безнең тапшыруыбызның төп герое Созвездие йылдызлык фестивалендә катнашучыларны, лауреатларны әзерләүче бик яхшы җитәкче. Бүген без аны эш урынында тотып алып, аның белән бераз әңгәмә уздырачакбыз. Сез әзер икән, без башлыйбыз. Әйдәгез. Дуслар, менә ул безнең төп героебыз йылдызлык мизгелләре тапшыруының Гран-при иясен тәрбият үстерүче күп санлы йылдызчыкларыбызны зур сәхнәгә җитәкләп баручы Абдуллина Гөлназ Талиповна. Хәерле көн, Гөлназ Талиповна. Хәерле көн, Марина. Әлбәттә, гадәти сорауларыбыз, тапшыруыбызның еш биргән сорауларыбыз. Сез иҗат юлына ничек бастыгыз? Ничек җырга килдегез? Ничек җитәкче булырга үзегезнең теләгегезне чынга ашырдыгыз? Җырга мин бала чактан ук гашыйк кеше идем. Шуңа күрә үз хыялымны тормышка ашырдым дип тә әйтергә була. 15 яшемдә мин музыка көллиятенә укырга кердем. Аны бетергәч, Казан дәүләт консерваториясендә укыдым 5 ел буе. Һәм укуымны тәмамлагач, шушы мәктәпкә эшкә килдем. Балалар белән үземнең алдагы иҗат юлымны балалар белән бәйләргә булдым. Менә балалар турында әйтегез сез. Әлбәттә, балалар белән бергә вакытны уздыру ул айрыша күңелле, шулай бит. Әлбәттә, көн саен балаларның нәтиҗәләрен күреп, аларның елмаюларын күреп шатланудан гомер озыная кебек. Һәм инде менә Гөлназ Талиповна, тагын бер сорау. Балалар турында күбрәк сөйләп үтегез әле. Менә сезнең йылдызлык белән тормышыгыз ничә ел инде бәйләнеп бара? Йылдызлык белән минем тормышым бер 10 ел бар инде бәйләнде. 10 ел. Беренче очрашуыгызны хәтерлисезме йылдызлык фестивале белән? Иң беренче очрашу мин әйтер идем, иң беренче очрашу ул мин анда үзем тамашачы буларак очраштым йылдызлык фестивале белән. Чөнки минем иң беренче танышасым килде. Нинди фестиваль ул? Нинди дәрәҗәдә анда балалар чыгыш ясыйлар? Нинди җырлар җырлыйлар? Нинди костюмнар кияләр? Шуңа күрә мин башта 1-2 ел тамашачы буларак пирамидага концерт карарга җирдем. Гала концерт карарга йөрдем. Аннары инде әкренләп балаларымны шунда таба әзерли башладым. Һәм йылдызлыкка беренче булып барган балагыз кем иде инде ул? Иң беренче йылдызлыкка минем барган балам ул Рамилә Замалова исемле кызым. Хәзер ул Казан дәүләт консерваториясендә укый. Җыр буенча китте. Һәм шулай ук шушы мәктәптә вокал укытучысы булып та эшли инде ул хәзер. Параллель рәвештә әйе, бик талантлы кыз. Иң беренче без аның белән чыгыш ясадык. Шулай ук иң беренче тапкыр баргач, әлбәттә безнең иң беренче елны булып чыкмады. Без шәһәр турыннан уза алмадык. Аннан соң инде ул шәһәр турына узып, гала концертта җырлап, бик уңышлы чыгыш ясады. Бик шатлыклы яңалык безнең өчен бигрәк тә, һәм әлбәттә безнең башкарма дирекцияда, жюри әгъзалары да аны хәтерләй дип өметләнәм. Алга таба
ел сайын, ел дәвамында катнаштыгы, шулай бит инде, ел бер ел аркылы. Аннары Рамиләдән соң инде безнең ел сайын минем лауреатлар булды диярлек була. Һәм иң якты йолдызым минем Рамиләдән соң ул инде Сәйдә Мөхәммәтҗанова булды. Гран-при иясе 14-нче елда, 2014 елда ул гран-прига лайык булды. Хәтерлибез Сәйдәне. Дөресен әйткәндә, кадерле тамашачылар, үзенең моңлы тавышы белән, мелизматикасы белән ул шаккатырды жюри әгъзаларында, тамашачыларны да. Һәм бүгенге көндә дә Сәйдә җырлый, шулай бит? Бүгенге көндә дә җырлый, Сәйдәнең уңышлары зур. Голос дети проектының да финалисты булды инде ул. Һәм хәзерге вакытта ул профессиональ җырчы буларак күп чыгышлар ясый. Шул тирәне бит ул, киң бит ул. Караңгы төн, болытлы көн, без аерылган көн бит ул. Ваши аплодисменты Саиде Мухамедзяновой. Город Казань. Сәйдә Мөхәммәтҗанова хәзерге вакытта Казан музыка көллияте студенткасы һәм без аның белән хәзердә аралашып, бергә Фикерләр алышып яшибез. Димәк, Сәйдә бүгенге көндә дә сезнең янга килеп, сездә бераз шөгыльләнеп тә аладыр, шулаймы? Юкмы? Хәзер инде шөгыльләнеп ала дип Әйтеп булмый? әйтеп булмый, чөнки музыка көллиятендә укыгач вакытлары да юк. Булай очрашкалыйбыз. Бәлки репертуар турында да аралашасыздыр. Аралашабыз. Сөйләшәсез. Алга таба менә Сәйдә безнең гран-при иясе булды. Зур юл ачылды аның өчен, шулай бит. Тик сезнең эшегез дәвам итте. Сәйдә гран-при алганнан соң инде минем эшем тагын да күбәйде, чөнки алга таба инде үз дәрәҗәңне төшермәскә кирәк, тагын да лауреатларны әзерләргә тагын да күбрәк кирәк була дип уйладым. Һәм аннары инде кичкенә балаларны, үземнең укучыларны, кичкенә бәләкәй балаларны үстерә башладым, әзерли башладым йолдызлыкка. Һәм ниһаять 15 елда минем тагын бер лауреатым барлыкка килде. Ул безнең Инсаф Ганибаев. Ул йолдызлыкта, республикада 2нче урын лауреаты алып, концертта катнашты. Арларына кайтты елга, яшеләнде киң ялан. Урсалтауда күксел томан, әллә шуңа моңланам. Үтә айлар көтә зәйләр,
сары сарған, әллә шуңа кайгырам. Үдайлар көтәзәйләр, суларында yüze алмыйм. Урсалтауда карлар яуган, барам инде түзә алмыйм. Үдайлар көтәзәйләр, суларында yüze алмыйм. Hey, Урсалтауда карлар яуган, барам инде түзә алмыйм. Урсалтауда карлар яуган, барам инде түзә алмыйм. Барам инде түзә алмыйм. Барам инде түзә алмыйм. Әйе, дуслар, Инсаф Ганибаевны біз бик яхшы беләбез, бик сәләтле егет, аны йолдызчыклар да белә. Сез дә тамашачылар бәлки аны танығансыздыр. Гөлназ Талиповна, ә менә балалар белән шөгыльләндә нинди авырлыклар белән очрашасыз сез? Бар бит һәрбер баланың үз характеры, үз тембры, үз тавышы, ничек бара менә шул якта эшләр? Әйе, һәрбер баланың үз характеры, үз тавышы, ләкин аның һәрберсе белән дә уртак тел табырга тырышам. Аларның урынына үземне куеп карыйм кайбер вакытта. Һәм иң авыр әйберне әйтәсем килә, ул малайларның тавыш үзгәрү вакыты. Бер вакыт килеп җитә, аларның тавышлары үзгәрә. Алар малайлардан егеткә әвереләләр. Шул вакытта инде малайларны бик саклап кына, тавышларын саклап кына, артык бик күп җырлатмыйча саклап калырга кирәк. Демәк, профессиональ яктан эшләгәндә алар белән бик аларны да саклап, үзеңне дә теге бераз туктатып эшләргә кирәк. Шулай бит нәтиҗәләр бар, кирәк, ел саен әзерләнергә кирәк. Тик шулай да бала белән шөгыльләнгәндә беренче очракта бала беренче урында торырга тиеш. Әйе, беренче очракта бала, шуңа күрә малайларның тавыш үзгәрү вакытында аерым күнегүләр табып, аларга җайлы, диапазонны бик киңәйтмичә генә җайлаштырып кына шөгыльләнәбез. Һәм конкурслар инде алар бик күп булуга карамастан, барысына да җырмыйбыз. Иң мөһим конкурска гына әзерләнәбез. Чәчәк атқан гөлләремнең җырга салам бар ямен. Бүләк итәм дуслар сезгә исләремнең бәйләмен. Сезгә дигән гөлләремнең чәчәкләре кып-кызыл. Дуслар сезнең өчен бер дә сүнмәс минем җан кузым. Сезгә дигән гөлләремнең чәчәкләре кып-кызыл. Дуслар сезнең өчен бер дә сүнмәс минем җан кузым. Җырлыйм әле йөрәгемнән моңнар килер агыла. Җырда диләр бар сагышларым, урталайга ярыла. Сезгә дигән гөлләремнең чәчәкләре кып-кызыл. Дуслар сезнең өчен бер дә сүнмәс минем җан кузым. Сезгә дигән гөлләремнең чәчәкләре кып-кызыл. Дуслар сезнең өчен бер дә сүнмәс минем җан кузым. Миләүшә инде ул минем чәчәгем, сандугачым, шундый мөләем яраткан бер укучым инде ул минем. Ул миңа Инсафка караганда соңрак килде. Ул миңа укырга килгәндә инде аңа 10 яшьләр бар иде. Шуңа күрә аның белән инде тиз арада результатлыкка ирешер өчен бик күп шөгыльләнәсе булды. Әлбәттә, менә алар дуэтта җырлыйлар, шулай бит. Ә кыз белән малай арасында аерма
Бар. Сіз дә юганда, шөгыльләнү вакытында айырмасы нәрсәдә? Шөгыльләнүдә айырма бар әлбәттә. Малайлар инде малайлар белән миңа әйтер идем, бәлки җиңелрәктер дә шөгыльләнергә, чөнки алар попроще ничек була икән? Гадирәк. Әйе. Алар гадирәк. Кызлар инде алар принцессалар, шуңа күрә аларга үз юлын табырга кирәк. Ниндидер матур сүзләр белән, дөрес сүзләр белән аларны җайлаштырып, шушы вокал дәресенә мәхәббәт уятырга кирәк. Гадәти сораубыз, иң яраткан сораубыз, әлбәттә, ул созвездие йолдызлык фестивале, фестиваль хәрәкәте белән бәйле иң якты мизгел сезнең өчен ул нинди? Созвездие йолдызлык белән бәйле мизгелләр, алар минем өчен барысы да истәлекле, якты, һәрберсен хәтерлим, күңелемә якын. Ләкин бер шундый бер вакыйга булды, Миләүшә белән бәйле. Без аның белән иң беренче тапкыр йолдызлыкка барган елыбыз иде. Әле бу район туры уза. Һәм гадәттәгечә 2 җыр әзерләндек. Татарча җырга репетиция ясадык. Күлмәкләребезне киеп куйдык, сәхнә артына бастык. Һәм Миләүшә аның чыгышына бер номер кала, анда бәлки 5-10 минут булгандыр. Миңа әйтә, мин бу җырны җырламыйм. Мин хәзер чыгам да русча икенче җырымны җырлыйм. Шунда ук без әле әйбер дә әйтергә өлгермәгән, бер нәрсә әйтергә өлгермәдек. Җигереп китте, күлмәген үзе алыштырды, кире җигереп килде һәм чыгып сәхнәгә икенче җырын җырлады. Шул елны ул лауреат булды. Казанда беренче урын алды һәм республикада 3нче урын лауреаты булды. Менә шундый сюрпризлар. Ничәнче ел иде әле ул? 16нчы ел. 16нчы ел. Гөлназ Талиповна, менә сез инсаф турында да сөйләдегез, Миләүшә турында да сөйләдегез. Тик тамашачыларыбыз күбесенчә аларны дуэт буларак белә. Дуэтның барлыкка килүе турында да берничә сүз әйтеп үтегез әле. Дуэт безнең барлыкка килде 2017 елда. Көтелмәгән хәл булды ул минем өчен дә, дуэтыбыз өчен дә. Гадәттәгечә созвездиегә әзерләндек айрым-айрым ул елны, сольны. Һәм созвездиегә менә район күләм турына бер 10 көн кала. Һәм созвездие башланырга, район күләм туры башланырга бер 10 көн калганда, безнең дәресләргә безнең мәктәп директорыбыз керә һәм җырлаганнарын тыңлаганнан соң шундый әйбер әйтә. Әйдәгез, быел дуэт әзерләгез. Әлбәттә, бу минем өчен тагын шок була. Әйтәм, ничек инде 10 көн калды, без өлгермисез. Ул әйтә, 10 көн ул бик күп вакыт. 10 көн эчендә әллә нәрсәләр эшләп була диде. Һәм безнең директорыбыз Илгиз Вакифович шулай дигәч, нәрсә эшлисең, тыңламыйчы булмый бит. Ак çiçekler, apak yazlar miken, ak ümitler miken kızları, aklı izlep, aklı gözlep ötken, ömür uzun indi dizlerde, o güllerden, can yılası alıp, yüreklerge salasıydı, ak çiçekler. Sevdiğen tatlı süzge sıyvan Ser aşkı şu koyduk emrelen Dan kuvvenen Uya bizni ömür Şık tomşusu bulup
Талиповна, менә сез инсаф турында да сөйләдегез, Миләүшә турында да сөйләдегез. Тик тамашачыларыбыз күбесенчә аларны дуэт буларак белә. Дуэтның барлыкка килүе турында да берничә сүз әйтеп үтегез әле. Дуэт безнең барлыкка килде 2017 елда. Көтелмәгән хәл булды ул минем өчен дә, дуэтыбыз өчен дә. Гадәттәгечә созвездиегә әзерләндек айрым-айрым ул елны сольно. Һәм созвездиегә менә район күләм турына бер 10 көн кала. Һәм созвездие башланырга, район күләм туры башланырга бер 10 көн калганда, безнең дәресләргә безнең мәктәп директорыбыз керә һәм җырлаганнарын тыңлаганнан соң шундый әйбер әйтә. Әйдәгез, быел дуэт әзерләгез. Әлбәттә, бу минем өчен тагын шок була. Әйтәм, ничек инде 10 көн калды, без өлгермисез. Ул әйтә, 10 көн ул бик күп вакыт. 10 көн эчендә әллә нәрсәләр эшләп була диде. Һәм безнең директорыбыз Илгиз Вакифович шулай дигәч, нәрсә эшлисең, тыңламыйчы булмый бит. Һәм инде без созвездиегә, район күләм турына дуэт буларак ул елны китеп, шулай ук беренче урын алып, һәм республикада да барып җитеп, ул елны безнең беренче дуэтыбызга шундый кичкенә вакытта гына барлыкка килгән дуэтыбызга беренче урын алуыбызга бик тә сөендек, бик шатландык. Юкка гына музыка мәктәбе директоры кермәгән икән, бүлмәгә ярый әле керде, ярый әле күрде, ишетте. Бик зур рәхмәт сезгә шушындый дуэт өчен. Рәхмәт сезгә, Илгиз Вакифович. Гөлназ Талиповна, менә сез Казан балалары белән генә шөгыльләнәсезме? Яисә бүтән районнардан да сезнең янга балалар киләләрме? Әйе, башка районнардан да киләләр. Менә минем Укучым дип тә әйтеп буладыр, яисә әйе, менә минем ничек? укучым дип тә әйтеп була инде. Берничә ел созвездиегә әзерләнер өчен минем янга Чирмешлән районыннан Гөлназ Гатина килеп җирде. Без аның белән Йолдызлык фестиваленә әзерләнеп, җырлар сайлап, Гөлназ уңышлы гына Йолдызлыкта чыгыш ясады. Лауреат булды. Яшәсин туган илем, Татарстаным минем, газизем минем. Ватаным минем йортым, туачак якты таңым, бәхетем таңа. Яшә туган илем, Татарстаным син, яшәсин Казан, Татарстаным яшә. Гөлназ Талиповна, һәм инде менә тапшыруыбыз ахырына якынлашып килә. Һәм аның ахырында без тамашачыларга, җитәкчеләргә, йолдызчыкларыбызга теләкләр телибез. Сез дә аларга үз теләкләрегезне юласагыз, без бик бәхетле булыр идек. Беренче чиракта мин Йолдызлык фестивален 20 еллык юбилее белән ихлас күңелемнән тәбрик итәсем килә. Бу фестиваль яшәсен иде. Балаларга сөенеч, шатлык китерсен иде. Ә укытучылар өчен бу бик зур тәҗрибә. Шулай ук үз укучыларын күрсәтергә, шулай ук үзенең эшен күрсәтергә бик зур мөмкинчелек. Укучыларыма һәм үземнең укучыларыма гына түгел, барлык Йолдызлык фестивалендә катнашучы балаларга мин теләр идем курыкмаска, катнашырга, менә урын алу турында уйламаска, урын алмасаң да бәрбер катнашырга бу фестивальдә, чөнки бу фестиваль үзе бер бәйрәм кебек. Күңелләргә җылы хисләр Бүләк итә, кертә. индерә. Бик зур рәхмәт теләкләрегез өчен. Әлбәттә, сезгә дә зур рәхмәт.
Чөнки нәтиҗәләрегез күренә. Чөнки сезнең киң күңелле кеше икәнегез йөзегездә һәм инде балалар да, Инсаф та, Миләүшә дә, Сәйдә дә һәм барлык шөгыльләнүче сезгә йөрүче балалар, минемчә, сезгә чиксез рәхмәтле. Бик зур рәхмәт. Эшегездә уңышлар телибез һәм яңа йолдызчыклар үстерүегезне көтеп калабыз. Сезгә бик зур рәхмәт. Рәхмәт, Гөлназ Талиповна. Дуслар, без сезнең белән саубуллашабыз. Йолдызлык мизгелләре тапшыруы ахырына якынлашты. Тик бер атнага кадәр генә. Бер атнадан, янәдән шушы ук вакытта очрашачакбыз. Исән-имин булыгыз. Пока-пока.